Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Сезнең өчен бүген мин, Лилия Зайнуллина, вокал буенча 4нче дәресен уздырам. Безнең музыкада төрле штрихлар һәм динамика бар, шулай бит? Вокалда да шул ук. Легато, сузып кына җырларга кирәк, нон-легато, сүзләрне һәм нотларны бүлеп кенә җырларга кирәк, һәм инде стаккато, кыскача гына җырларга кирәк. Хәзер инде легато буенча сезгә беренче күнегү күрсәтәм. Игътибар белән тыңлагыз. Әйдәгез бергә җырлыйбыз. Һәм соңгысы. Рәхмәт. Хәзер инде легато буенча тагын бер күнегү күрсәтәм. Әйдәгез бергә җырлыйбыз. Рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле дуслар, тагын легато буенча бер күнегү сезгә җырлап күрсәтәм. Тыңлагыз. Сеньора. Әйдәгез бергә җырлап карыйбыз. Әзерләндек? Башладык. Сеньора. Соло шалабыз. Сеньора. Тагын берне. Рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле дусларым, әйдәгез нон-легато җырлап карыйбыз. Тыңлагыз. Ми, ре, до. Әзерләндек? Башладык. Ми, ре, до. Ми, ре, до. Ми, ре, до. Ми, ре, до. Ми, ре, до.
ми, ре, до. Ми, ре, до. Ми, ре, до. Рахмет. Хәзер инде тагын нон легато буенча бер күнегү сезгә җырлап күрсәтәм. Тыңлагыз. До, ре, до, ми, до, фа, до, соль, до, ля, до, си, до. Бу интерваллар. Секунда, терция, кварта, квинта, секста, септима, октава. Әйдәгез бергә җырлап карыйбыз. Әзерләндек? Башлыйбыз. До, ре, до, ми, до, фа, до, соль, до, ля, до, си, до. Булып чыктымы? Хәзер инде әйдәгез, хөрмәтле дусларым, өстән аска таба җырлыйбыз. Тыңлагыз. До, си, до, ля, до, соль, до, фа, до, ми, до, ре, до. Әзерләндек? Җырлыйбыз. Өстән. До, си, до, ля, до, соль, до, фа, до, ми, до, ре, до. Рәхмәт. Хәзер инде, хөрмәтле дусларым, әйдәгез стаккато җырлыйбыз. Тыңлагыз. За, па, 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 па. Әзерләндек? Башладык. За, па, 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 па. За, па, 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 Хәзер инде бергә легато белән бергә стаккато шундый күнеге бар. Тыңлагыз. Зия, монда инде, хөрмәтле дусларым, я әйтәбез сүз белән. Әйдәгез бергә. Я, якын гына, яме? Тавышыгызны үзгәртәбез. Әзерләндек? Башлыйбыз. Зия, хөрмәтле дусларым, динамика буенча тагын бер күнегү сезгә күрсәтәм. Аны инде күбрәк сулыш белән эшләргә кирәк, тамак белән түгел. Тыңлагыз. Динамика инде безнең, әйттем, форте көчле итеп җырларга кирәк, һәм пиано әкрен генә җырларга кирәк. Әзерләндек? Әйдәгез бергә.
Бүгінгі дәрес тамам. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз.